тапшыруы. Һәр шаршамбы һәм йома 21 сәгатьтә. Үлегезнең хоралдарыгызны туры әйтеп белә аласыз. Her vakitte kısa. Bir saat kalmaz. Repetisyonu. Bizim yaratkan yasabı sakızma bayı gitken konsertana konup şotlanıp kildik. Her vakit saat uğraşıp motor itip yanı yazar tanap motor itip burayım. Kızlar ağay diyegisi yüreğimi de yandırır. Hile düşe kille talğımda kandırır. Yaşlık menden kuşlaşırda min elin babay tugel. Kızlar yarına aşkın tora kugel. Yaraybın elle yerlerde yandırıp durur kırlar. Sayar tıkkanım bulalla olay dinmegen kızlar. Yaraybın elle yerlerde yandırıp durur kırlar. Sayar tıkkanım bulalla olay dinmegen kızlar. Xeyirli сәгате, хөрмәтле достар, һез Ватан интернет радионы тыңлайсыз. Ә безнең кунакта Сәгъдулла Байегет, Сәгъдулла, сәлам. Бу микрофонга һәләгез бик һәйбәт булыр ине. Сәгъдулла, исең күңелдән, һине? Сәгъдулла, һине исең күңелдән, ибет. Безнең ошо радиола күрүемә бик шатмын. Шундай дәртле, шундай үзебезнеке. Һәм дә инде Башкортостандың атказанган халык атказанган йырсыһы Сәгъдулла Байегет. Сәгъдулла, хәлдәр нисек? Хәлдәр яхшы, Аллага шөкер. Хәерле сәгатьтә, хәерле кис. Барлык Башкортстан үзебезнең милләттәшләребезгә, чит өлкәләргә, чит республикаларга кем безне карый әлбиттә. Әйе. Рәхмәт чакырганың өчен, Фатих. Бик шатланып килдем. Шулай икән дә, үзегезгә рәхмәт килгәнегез өчен беренчедән. Беренче концерт, менә яңгына беренче дип әйтәм инде. Быелгы елда беренче концерт булды. Зур, Өфөлә. Зур концерт һеҙҙең шәхсән концертығыҙ булды. Шуның турала һөйләп үтәгеҙ бик һәйбәт булыр ине, сөнки без әле менә башта видео ҡараныҡ һәм дә инде күп кешеләр килгән. Был концерт нисә өлөштән торды һәм дә инде кемдәр сығыш яһаны? 6 апрель минде елда шул апрель башында үземнең туган көнгә багышлап концерт эшләйм инде. Сөнки үземдә нык яратам. Аруктан байтак тамашачылар инде аудитория дип әйтәгәндә бул көндәрдә көтү балалар инде, харайдар инде. Шуңа уларны беренчедән мәхрүм итәргә килмәй. Уларга мына аерылса зур рәхмәт әйтәм килә, мына елда тугры булып калгандарына. Буны мин инде нисә ел элек башладым икән, хәзер хәтердә лә түгел, әллә 15-нче икән ул ел дәвамында инде. Концертка килгәндә елда төрлесе була, кайһы елдар уңышлырак, кайһы нык канәгать калаһың инде. Көтүгә ни һәм битендә. Кайф һәм агыл. Әйе. Кайфыңга я була я юк битендә, шуның күп кайһы ел уңышлырак та булып куя инде. Менә үткән ел мәсәлән бер билетта калманы инде. Шыгырым тулы халык булды. Концертка килгәндә бик үк канәгать калманым һәм тамашаларда шуны һиде шикел арыган идем дә инде 2 төн йокламайынса мәсәлән Казанга барып кире кайтып инде үткән ел булды инде. Шуннан һуң мине арылышуда әдрәк булды инде. Әд булды. Шуңа быел үземә шунда үз бирдем, инде концепция уйлап табырга һәм уны Байегет шоу дип атап инде. Монда берни дә сакыру нидәрдә алып баручылар сакырманым, үзем алып бардым. Бул нидә концертта инде.
һәм бар бит әлегә безнең Россиядә Ургант. Вечерний Ургант. Шуның форматында. Шуның форматларындарак инде шуннан монда инде хәзер теге яңадан велосипед Уйлап сыгарга кирәкме? Уйлап сыгарып торылманы. Сәгыйтла бар, Сәгыйтла булып кала. Ургант бит инде мин әлбәттә улар белән үземдә бер дә генә теге бер ниләр куйгым килмәй инде ниндидер бер кимәлгә дип әйтергә. Иң мөһиме безнең үзебезнең мәрәкә халкыбызның шул һәр сакырылган кунактар, мәсәлән, Рустам, минем дустым Гизатуллин, Ян, Лера Рафисишбев, Ильяс Кунягулов, Айгөл Аменева, Руслан Зулкарнаев, Гүзәл Асылбаева өкенескә каршы авырыны, ул килә алманы инде. Тагыла безнең Сансагын 4-тәбезендә бию ансамбле Ренессанс катнашты. Зөһрә Буракаева сценарий авторы булды. Фәрхат Ихсанов безнең ут куюсы дип әйтәбез инде. Сәхнәне бидәүсе бик матур гына итеп бидәне быелгы елда мин инде бу яктан да юсыктан нисектер матуррак оештырырга тырыштык инде. Ягъни бүтүнәмә бит инде Аксага килеп бәрелә дип әйтәкме? Тәкәләт дип әйтәйек, миндә сынапта моны күбрәк хәзер елдан-ел уны күбрәк талап итә Аксаны проектка һалу инде. Шуңа күрә бүген бу минең Өфөләге проектлар ул имиджевый дип атайм инде ул миңа дөрес әйтергә кирәк. Ниндидер монда мин артык килем көтмәйм. Әгәр дә инде ниндидер килем була икән, бу бик яхшы еш кына сұракта теге әйтеләр панулям дип, кайһы вакытта минус кала китә миндә. Ну мин була бердә генә дә буның күрмәйм, чөнки яшь вакытта бар менә әле без яшь барыбыр. Шундай концертларда Ерта үзенә туган көнне багышлап, яз матур көндәре багышларга кирәк, үткәрергә кирәк, чөнки тиз үтә моны әле иҗатты башлаганга 25 елда булып килә. Сынап та 95 ел, 94 беренче тапкыр сәхнәгә күтәрелгән профессиональ сәхнәгә Сибай филармонияда эшләгән вакытта. Һәм 95 ел аркаим төркем оештырып, барына да билгеле менә кемдә кем инде онытмаган Тәпә яры шунда сыккайны бит инде. Шуның әкренләп ел һайын инде бер хит булып барды булай. Шул Рустамга рәхмәт, моны Гизатуллин нисәмә ер бүләк итүен дәртле сактар. Без бит бәхетле, бездә бар теләк дигән вакытында бик яшьтәр, минең яшьтәшләр матур итеп рәхәтләнеп бит Гайрил Медбай бөгә дә бергә иҗат итәбез. Ул матур йырлар һәммәндә иҗат итеп, бүләк итәтәһендә була инде. Шулай Руслан Нигъмәтовка мин зур рәхмәтемне белдерәм. Бигрәк тә бер елда, бер альбомда, ул альбомның исеме Эхин Сәгыйдулла дип атала, шундай программа чыкты. Бу 2001 ел булды. Мин гашык булып өйләнгән елым булды ул. Өйләнешкән елым булды. Шунда Руслан Нигъмәтовтың 29 йыры. Да Кыдыкай дигән бер матур йыр бар иде. Ете диңгез, ете һауда кисеп, яңгырда һауланып, этелә бешәбик. Рәхәтне бейтергән инде бөтәбез дәт бит инде. Иҗат дусларым бүгенге көндә менә минең яшьтәшләр һәр вакыт ярдәм кылып торалар. Без бер-бергә ярдәм итәбез инде. Бүгенге бу концертка мен килгәндә 6 апрель көндә бик матур үзе. Үзем дә канәгать калдым. Халык та инде шул хәтле әле әйткәндәй видеоһын монтажлап беттеләр. Ике бүлектән торды бит инде. Аның беренче бүлеге сакын азрак булды инде. Хагынып китеп сәхнәдә артыграк телбәрдеп ташланып шикелле. Икесендә аксым гына 50 минутлык, сәгать 10-да 11-се киткәндә без инде баруда буш идек. Ул юма көндә булды, шуңа күрә суббота ял бит инде. Берәүдә бер хүздә булай әйтмәне инде. Бөтәһләр тик яхшы фикерләр менән генә үзләренең SMS-тарын дип әйтәйек инде, контактала, Инстаграмда шундай хәбәрдар булды. Шуңа күрә тагы бер зур рәхмәт сезгә барыгызга ла хөрмәтле минем иҗатымды ихтирам иткән тамашачыларым. Вәт, шулай булды. Әйткәндәй, менә Тәпә дип без үзе алып бардык бит инде. Мин белүемсә, Тәпә ул Бесәнлек урыны, Баймак районындагы. Тәпәшәктәй билен. Бесәнлек микән ул көтү урыны дөресрәк. Бул Төрекмән авылының эргәһендә Күси дигән авыл бар бит инде, ул Баймак районында. Шунда моны
Бұлға еш қына мен теге жауап бердім енді. Элек бетінде Инстаграм, контакт хатта көк әйбердер болмады бетінде. Булманы. Күрәк Азна газеті аша безді белгілер ул вакытта Яшьлек газеталары, Башкортстан өйді бездің һәм БСТ каналы әүдемеләште, Юлдаш каналы әүдемеләште, мына ул каналдар аша безді белділер. Міне хәзер безді хатта икесе төрле. Безді мына телеүзектен безді бәйләнештә селтәрендә әлеге мәлдә безді карап утыралар. Бұл біздің радио һәм дә инде әйткәндәй Башкортстан 24 каналында әлеге мәлдә безнең тура эфир бара. Хөрмәтле дуслар, без инде тура эфирда эшләйбез. Һез үзегезнең һораударыгызны сәгатьләргә 919-619-96-41 хандар буенча yetkәр аласыз. Һәм иң тәмле һорауга дип әйтәм инде бит. Иң тәмле һорауга, иң кызыклы һорауга Россия 1 телеканалы, Башкортстан 24 телеканалы һәм дә инде Ватан интернет радио һезгә бүләк әзерләгән. Ул әлбиттә сакыру кагызы кинога, хөрмәтле дуслар, һездән көтеп калабыз һораударыгызны. Тәпә дигәнем жауап биреп кайда. Әлбиттә. Бұл шул Күсей авылының бір көтөүсеһе бар инде. Көтөүсеһе йырларга ярата. Тик йырлай ул кайһы вакытта? Исе балга гына. Слушайте. Исе балга ул тотлыга икән. Шундай халык йыры күрәң булгандыр инде элек. Тәпәшәктә билән дип ул әллә үзе уйлап чыгарган микән бу һүзләрдә инде. Шундай бер урынлык бар. Күсей авылына муайымда ифтлар бар. Шуның безнең бер 94 ел булды микән бул хәл. Безнең Мөрсәлим дигән бер иске Себай авылында агай Кодатыш, агай тишкеше бар инде. Өлкәнрәк менә шул гитаралар уйнап утыра. Тәпәшәктә, тәпә дип инде. Минем гармунда көй бар иде. Бәм үзем уйлап чыгарган инде. Шуны халып, 95 ел Илшат Яхин тиз генә ул вакытта әле теге синтезаторлар гына самай грайка дип шунда гына тиз генә яздырып, уны студиялар хәзерге һәммәк юк, тасмага яздырып, бер юлы шунда ук йырлайһың, яздыраһың, шунда ук самай грайкалар уйнап яздырырга кирәк инде. Димәк, әлеге күк аранжировкалар 100 тапкыр тыңлап, ниде булмайны. Юк, шунда уйнайһың, шунда уйнайһың. Ул 96 елда сага башланы. Бәлки булгандыр да ул. Ни була Сибайга филармония килеп бетте. Димәк, тәпә шул Сибайда. Ут шул тәпәшәктә шуны отып алып, шул шайхалып менә уның теге кайдандыр ишеттем инде менә шулай килеп чыкты. Мен көйен һәм һүзләрен ондагы уйдым уйлап сыгардым. Тәпәшәктә билән киеп елән хиңгеләлә минең уйымда. Халык һүзләре дип әйтеп булмый. Менә шул тәпәшәктә билән дигән урын бар. Күсей авылында менә шул урынлык кына ул. Ундай күрәһең бәлки элек сатта халык йөрә булгандыр. Менә уны эзләргә кирәк, эзләгән бугай табып алалар. Менә шуннан сыккан ул шул тотлыккан Алатай дип әйтәйек инде. Агайдан шуннан гесе Микән этәрелгән бул ни булып йыр булып тора иде. Бик кызык булды бит инде ул. Урамда кем генә уны мине төттүреп китмәй торган иде. Ул яшь вакытта иде, хәтта ихтибар итеп алмый инде. Мәсхул иткән хәмәктарлар булгандыр инде теге. Тәпә нимә ул йырмы ул мәгънәһе ул бул дип инде. Кешегә охшай торган иде. Көненә 5-6 тапкыр куялар бит инде. Шуның аркасында Сәгыйдулла Байегетте белдиләр. Ул вакытта шул тәпә дөресрәк әйтсәк хайп булган бит. Ул мәлдәге хайп. Кайда гына барма бөтен менә без гастрольга сыккак, бигрәк тә 97 башлап сыктык. Монда бер нисәгән авылда алдык 97 ел. Хакимде мәсәлән инде шакырып уны Муртазинда дусымда коллегамда дип әйтәйек инде сыгып киттек. Ул Айрат Муйсин әйткәндәй менә хәтерләгән кызык ул да бер техника юк, аппаратура юк. Сыктыкмы сыктык. Ян сурага сыгып киттек. Главага килеп индек тә вакыт рәисләр җайлсагы менә безгә шулай аптыраган бул ничек автобусында ир. Яра шылтыратып теге бер силсәвиттән килеп алалар ике силсәвиткә шулай дип авыл буйлап йөренек. Һәм аппаратура юк бит. Әйтәйем инде. Айрат бездә күрһәне, мөгаим үпкәләмәс. Айрат оператор булып йөргән ул вакытта Муйсин. Ул бик оста егет булып чыкты. Теге ул вакытта шуга нисе икән
20 тулганмы, тулмаганмы шул тирән. Теге элекке нык заманга ул вакытта уже кино күрәтмәйдер нидәрдә, клубларда. Ак кына бер шулай нидәр тора, динамиктар. Шуларда хисеп алала, бакты галәмәт шикелле тегенең сифаты шәбе икән шул динамиктар. Менә хәзерге нидәрдән хатта уздырып бирә тәһендә була. Безгә не шулай тоелды дип ала. Шуны эшләп әллә ниләр паялыктар мен үзегә динамиктар эшләп алды хәзер. Һәм бер җитәһигә дә алда йөргәнбездер күрәһең. Шулай менә. Шуннан соң инде 99 ел уже профессионалрак уровеньга кимәлгә килеп, инде хатта без эшләнек шул ук Айрат менән икәүләп инде кушылып алдык та турны яһанык. Сибай, Салават, Стәрлетамак, Баймак, ошо 4 калала безнең республика көненә багышлап урамда 15 мең кешеләр сыктылар инде. Бу калалар хатып алды инде бездә. Безнең шу проектты без унда 25 мең 30 мең кеше йөренек. Бер 20 киловатт безгә ул вакытта Дәрвишхан, Дим агайыбыз мәрхүм Исән инәли, ул шул яктан явап тутты инде. Мин инде Айрат Маликолап шу оештыручылар булдык. Айрат та ул вакытта йырлай башлана әкренләп кенә. Аны шулай итеп без менә шундай нисектер безнең үзәлекле тарихыбыз бар дип әйтәбез. Шуның 2000 еллары инде уда нисектер кәлепкә алынды. Менә шул 2004 минем беренче концертым булды. Туган көнгә багышланган, ул да була Байегеткә 30 дип атала инде. Менә шуннан бирле килә инде хәзер. Ел һайын үткәрәм, булса 14 ел. Киләһе ел Алла бирә Байегеткә 45 мең. Менә килеп тә әйттеге. Әйтәм, 5-нче һәм 6-нчы апрель көне Башкортстан концерт дәүләт залында Алла бирһә, менә бу бер ел алдан әйтеп куям инде, һаулык булсын әлбәттә. Һәммәбезгә лә асаршыга язсын, менә шу безнең матур мәдәният һарайында. Сәгъдулла, безнең радио тыңлаучылар, безне карап утырган кешеләр, һеҙҙе актер буларак та белә. Был нисек килеп сыҡты, һеҙ йырсынан башка актер булып киттегеҙ? Башта филармонияла үзе әсәлекле тарих инде. 94 ел мин сәнгать училищесында укып беткәс, нисектер ялкытты, Алмат ялкытты. Финал сықты, аслы токлы яшәүдә, һәм башка Сибайга кайтага килде, авылга, Сәй янына. Көтнекәү булгас инде нисектер минем шундай пландарым авылда, мәктәптә, музыка мәктәбендә курайсы буларак эшләп инде укытучысы булып, шунда гына матур дип киләсәктә кәләш алып, матур дип баллар үстереп курып яшәргә авылда инде. Шуннан соң 94 ел мин эшләнәм, бер ярты ел тирәһе музыка мәктәбендә һәм унда Сибай филиалы педагогия институтының исендә музыка бүлеген астылар. Без шунда бер нисәмә Раил Хасанов дигән егет, Рамил Туйсин мәсәлән, улар менән Сулпан Аскарова, Илшат Яхин, без ана шулар барыбызда шул факультетка электик инде укырга. Һәм ниһаять бер ярты ел укыгас килеп сыга инде октябрь айында Бактиһәң филармониясыга тип карар сыгаргандар, Сибай филармониясында һәм Гынибардың урталарында миңа мал хугары бирәйне мейдә. Авылда мал хугары бирәйне бит инде ниндәйдер бер агай килеп инде. Мыйыклы бар инде. Бул Вил агай исеме. Юк, Вил Кемал исем карале онтум. Килеп инде инде кустым мына һине Альмира апайың Кулатова, без уны Хасанда күрешкән инде. Ниндәйдер шунда конкурста инде. Килешеп шунда торгайны инде. Мин ул вакытта әле сәнгать училищесында укып йөрим бит инде. Тегене орсук кына булгандыр, эрегенә булгандыр, яны әле финанга катып инде. Бул Сибайда бит инде. Һәм шул әйтте менә кызланлар һине әйдәгез һине эшкә биттем. Ярар карамын әле. Кайф булга килерме дигән һәмаграк эрегенә шунда инде. Пландар икенсе инде. Шун бардым инде курайды туттым да. Карһам кем генә югында белмәйм бит. Азамат Тимеров, Лилия Шермерова, Нәсимә Тимерова, Шулук Сулпан, Илшат бүтән безнең сәнгать училищесында бергә укып, Лилия укыта бетмәгән ул вакытта, менә бараһында безнең Сибай филармон оештырып, кемнә фатир биреп, кемнә нисек инде, кемнәргә әлегә вакытлы ятак биреп инде, минем бит инде монда авылда йорт бугас, ягъни уңайлы. Менә шунда 94 ел мин шул февраль айынан алып официаль рәвештә профессиональ коллективта эшләй башладым. Дәүләт. Шуннан һуң онда 3 ел эшләгәч, менә шул тәпәләр, Аркаим төркеменең концертлары булды. Бездә Зиннур
Губайдулович галимат шикелле безгә ярдәм кулы һузды, менә уга зур рәхмәт. Чөнки нисәмә артист битендә бүтән дә фатирлы, зарплаталар биреп, киемдәр тектере бу филармониянең галимат шикелле гөрләне, хатта Өфөләге филармониянан да ары тора иде, һәм бит уларга мощный конкуренция. Сибай филармония шундай конкуренция эшләй торган иде. Галимат шикелле булды, чөнки даны таралды оның шул ук елы без Альмира апай шул хәттем менә безнең һәйбәт продюсер булды, сапта вакытта продюсер инде. Ул бездә Радис Курович дигән безнең директор инде. Без Франциягә бардык, мәсәлән 45 көнләп 45 көн Франциягә йөрүнек. Уннан тыш мин инде Өфөгә күскәс Грециягә бардылар, безнең ситлегә күп сыктылар Сибай филармония. Менә шул 97 ел мин Өфөлә үземнең беренче концертымда эшләдем, Аркаим төркеменең инде. Филармониялар булды. Шунда мине Альмира апай кодалап индерде Мәҗит Гафури театрына. Унда Гөлия Арслан Мөбәрәкова художество итәкчесе. Олар театр 93 ел янган битендә, 95 микән. Артистлар нисектер менә шулай. Яшьтәр күрәк булгандыр инде менә йырсы, бигән йырлаган вакытта мин бийинем, бик бер татар бию бар Сибай филармониясында киске уен дигән. Шуныла, ягъни бездә шул кодаланла инде мине сонда ук индерделәр, караһаң йыелганда оперативка бара икән, коллективтә йыйдылар аны шул. Мине я йырлап күрә дия, бейеп күрә дия, ниндидер миннән ана тоттылар. Мин шулар барда эшләдем. Шул коллектив нимә дип әйтә? Коллектив алабыз кирәк диләр бит инде. Ул вакытта исем дә бар иде бит инде. Шуннан уже бар иде дип әйтә инде. Шуннан унда инде безнең теге минең яшьтәш кызлар инде шуһәттем теге Илмаевна Светлана Хакимова бүгенгә безнең хөрмәтле гайдарыбыз. Хуш кулап каршы мине каршы алдылар инде. Мин ничектер филармониянан соң театрга ничектер карагай инем мин. Шулай да теге Альмира апайга юк дип әйтеп булмай бер вакытта. Ул менә әйткән яра дигән һәммәгрәк. Менә шуннан шул 97 елның апрелендә мин Сибай филармониясыннан һәм шул Сибай бер елы укып та йөрүнем педагогия институтында бит инде. Шуннан күстем академиягә. Ул инде үзе бер китап язырлык инде ул сөйки академиянан бит инде институт педагогический сагыштырып булмай. 4нче курска күчерүсем мин 1нче курстан 4кә хәтта бөтен фәннәрне яңадан тапшырырга туры килде. Шуннан соң инде шулай да 97 шул бер вакытта эшләп йөрүнем. Һәм ике факультетта укыдым. Бер театр факультетында актерский инде, икенчесе шул фольклорныйда. Уны мин төп не булды инде. Актерский укыйсы каршы бөтер алмадым, чөнки 97 ел түләүле булып китте. Мен кызык микән, юк микән бул. Әмма ләкин ул вакытта 7-20 елына түләр кирәк иде. Минең зарплата ул вакытта 497 ел хәтерләгән зарплатаны 200 шагузып, нәйтеп кытлык вакытлар булды инде. Хәзер генә без дөрес әйткәндә бик шундай хөррият заманда алтын вакытта тирәктәгән. Угыш булмаган Алла маклана әлбәттә. Хәзер менә яшьтәргә, үсешергә галимат шикелле мөмкинлекләр зур. Ул вакытта ничектер менә без барыгын ала үзебез юл ярга туры килде. Шуңа мин сезгә әйтәм, менә яшьтәр кем кара икән, кем кабаттан кара икән, соңгарак кадерен белгән. Ошо хәзерге замананың мөмкинлекләрен дип әйтәм. Менә шул Instagram, уны нинди телефондар, хәзер телефоннарда гына әллемендер аранжировкалар эшләп, төрле видеолар эшләп, халып нимә генә ул вакытта менә шуңа күрә кадерен белгән кирәк. Һәм тормышның кадерен белгән кирәк. Ягъни вот шунда театрда эшләй башланым. Ягъни 97 елдан алып һәм менә быелгы елда минең 20нче сезон. Ого, 20 ел театрда. Шулай икән дә. Сәгъдулла агай, безгә монда һораулар килгән. Сәгъдулла агай, Байигит псевдонимы нисек барлыкка килде? Русага әйләндергәндә богатый парень була инде. Шуга карай һорау, кайда эшләнегез? Менә былтырганда без әле калган һораулар буенча һез җавап биреп үттегез. Монда һораулар биргән, кайда эшләнегез, нисек? Байигит. Әлегә баягы бал Альмира апай. Ягъни 95 ел без килдек Уралмаңына. Шул тәпәне яздырдык та, яза бит инде. Ул шыгырлап тора, ул теге булай тасмаларда бит Диметьевталарын әле исемдән уттым инде хәзер. Катушкалар. Катушка. Өфө килһәк монда мини-диск икән. Монда Дәрвиш хандың егетләре инде теге сәстәре озын бит инде кала егетләре ачкы киеп алгандар шулай хәтта инде текә каланалар инде. Бу Нурсетләр чуза это такой идите там вот. Короче, шуннан инде мен тиз генә инде эшләп алып килдем дә мини-диска булар аптыраналар инде. Ну бар шыгырлай инде.
Шоны хоңлап йоклап калдык. Теге Жеребевка хоңлап калдык. Шон унда Динар деген безнең Динар фамилияны уттым инде. Ул директор фестиваля. Альмира апай тегене убеждать итеп, бу бит халыкара фестивале, ул бит тәҗрибәгезне, мәртәбәгезне күтәрә. Егетләр катнашып мөмкинчелек бирегез дип тегеләр безне алдылар. Жеребевка иң адактан коеп койдылар. 54-нче булып чыга шәһәр. Халык инде ярты зал бар иде, ун һуң инде сәгать. Исә булгандыр. Онда бездә зато кем Захир агай Исмагыйлов үзе үзәре рәисе булды. Ул диде. Вахит агай Хызыров, мәсәлән, мин белгәндәрдән тагы кем булгандыр инде. Артур Мирасович булды микән. Ну, шуның сактык та бит тәпәне бирә. Баштанып бит халык китте, бейеп бит инде без улардан теге дәрт ташып тора, дарман ташып тора. Бөтәһеләр теге икесе төрлерәк йырлайлар. Ничек? Күбрәк тере, инструменттар, төркемдәр инде. Ә монда инде нидер попса, үряңа булыш килеп сыгып, ике арта беюсләр бар. Бу хәтта мондай булганы булмаган микәндер инде. Ничектер менә шулай. Шуны бөтәһеләр килеп бею алып киттеләр. Ул сама халык әйткәс, дәррәү күтәргәс, улар беренчектә безне инкар итә алмадылар, жюри әгъзалары. Хәтта икенче лауреат исем биреп куйдылар. Ягъни менә шул вакытта Альмира апа йөгерер. Кем дип әйтергә? Так. Хинча, Байегетов түгел. Байегет. Мен ничек Байегет? Мен хашат басам. Юк, менә аркаем төркеме, не, Байегет. Шунда ук. Офын алып таштан сагызла Байегет, аркаем төркем. Шулай айтып, мына шуны килеп чыкты, 5-нче ел, шул Урал моңында, бул май айында булды микән, хәтеремәгәрдә. Буны бит күптәрләр белмәй бит инде, ничек килеп чыккан, кем Альмира апай Кубатова. Альмира Шариф кызы. Ул безнең Азаматка, Лилиягә менә беренче концерт эшләгәндә без көнләштек инде. Гүлдәргә менә Ишкубатова, устазы, Гүлдәр иң беренче аудиокассета сыгарды ул вакытта. Гүлдәр Ишкубатова. Ул инде нонсенс, без үзебездә түгел, Казанга барып сыгарды. Бизнес Рекордс дигән компания бар иде. Бер кайдалар. Ул әллә меңерләгән штук алып кайткан Гүлдәр. Без аптырай булды. Минем теге эс көтерләгән, мин шуннан соң инде ул еллары Сибайда мен таныштар аша аксага әйләндереп, ул вакытта акса булай алып булмай иде. Хиңә ярдәм итәләр, мәсәлән әйтәйек, шул ук һөт комбинаты, мороженое булмаганда май белән мәсәлән шулардан да шуларның магазиннарга алып сыган да пряниктан да икмәк комбинаты дип әйтәйек инде. Хатаң да шул аксаны алып, мин шулай эшләнем инде. Диск эшләтеп инде, шуны киемдәр тиктереп, менә шулай итеп, Сибай филармониясында әлбәттә күп күсте үстенә ала торган әлбәттә. Ну, барыбер тырышлыгыңды күрһәтмәһәң, хәзер дә элек тә инде шул алга китеш бик булмай. Шул менә шулайрак булды моның тарихы. Аңлашылды. Бында безгә WhatsApp-та һораулар килә. Хәерле кич Сәгъдуллагай, Благовар районыннан һезгә кайнар сәлам. Һезгә зур рәхмәт әйтәһе килә. Гел шундай зажигательный булып калгыз. Һездән тагыла матур йырдар көтеп калабыз. Сәскәләр давай дигән йырдың әсәем менән һәр сак машинала кайтып барганда тыңлайбыз. Йырдарыгыз шул хәтлем шәп дигән. Һезгә шундай теләктәр булды. Рәхмәт. Безгә сәламдар килә, хәзер мин аны укып ишеттерәм. Сәгъдуллагай, әгәр дә һез супер герой булһагыз, нисек киенер идегез? Һәм ниндәй суперспособностьлар теләрегез? Ниндәй суперспособностьлар теләрегез үзегезгә? Иң беренче бит супергерой булып киенергә кирәк. Дөресен генә әйткәндә, мин нык яман киноманмын. Әйменә. Шул сәнгать училищесында укымаган вакытта, син аны хәтерләмәйин инде, Фатих. Сирәк бәләкәс булган. Бәлки булмаган монда. Юк, булган монда. Бул икән тугы, 90-нчы ел башланды ул. Бәлки генә шулай бүлмәләрдә менә шуның һәм хакына инде бер нисә бултыгы сутыклар да 20 иң көбенә 30 телевизорда видео магнитофон тора. Шунда диск кассета куеп, без теге Шварценеггер, Сталлонеларда, теге Рэмболарда карай торган. Бер һәм төләйһең. Мин инде менә көн һайын шунда баратам. Көн һайын нидән сыгамда, онда карайм. Шуннан соң икенче курста галәмәт шәкелле шөгыльләнә башладым. Теге тимерләр күтәрә башладым. Шуңа күрә, әгәр дә мин үземә
келтіргенде көз алдына ниндейрәк мин ней булыр немеле? Супергерой. Супергерой. Оның мускулдары мұтлақ рәвештә күренеп һәм беленеп торырга тиешән булар. Бернидә дә уларны пуля алырга тиеш түгел. Мұтлақ рәвештә ул оса белергә тиеш. Мин менә Йоганндарда булгым килә мәсәлән. Оның шундай мөмкинчелеге булһа, менә способность дип һәлакәт. Шунда ук атлыгып теге ней тизлеге менән инде солай. Юк, бик кызыклы явап булды. Чөнки мин һеҙҙе беләм бит инде. Шунда 7 кеше буларак бит инде. Шаярып, сәхнәлә һеҙ шаяраһығыҙ, сәхнәлә һеҙ булған энергияны бүләк итәгеҙ һеҙҙең тамашасыларығыҙға. Әгәр ҙә мына тышта күрешәк, һөйләшкән ваҡыттарда, һеҙ бигерәк икенсе кешегеҙ, һеҙ шунда 7 кешегеҙ. Шуға ошо яуап минең өсөн тағы ла ҡыҙыҡ булды минең өсөн. Шулай дөрөҫ иттең, сынапта теге сәхнәлә кеше күрәлә бит инде. Нисектер һине ябай тип уйлаймы шул. Ябай тип инде нисек доступный тип буламы башҡортса, доступный. Һин унда шуҡаттым теге нейһең мына. Не мына безнең Алмаз Амиров дигән актер бар. Ул шул хәттем итеп рольдәрдә эшләй. Ул еңел генә һәм төсле тоела. Уны һәм эшләп караган килеп сыҡмай бит. Килеп сыҡмай. Бер мәйә Азамат Тимиров алып кара. Ул йырлай бит инде. Менә хушыгыз китеп тыңлай торган инде. Шул хәттем тау ягына табигать шундай не бирелгән менә. Талант биргән. Тавыш туыга да куйган Аллаһ Тәгалә. Мәсәлән, Азат Яхансындың мәсәлән ул сәхнәлә менә тотошу актер буларак ните ул бер укыйда ул менә уларның ни шулай менә мейет вә тек нисектер менә ул психология шулай эшләй менә. Минең инде мин сәхнәгә сыҡһам үҙемде батша итеп тоям. Ягъни йырда дип әйткән. Актер буларак унда икесене талап итә. Менә был күп артистлар, яшьтәр бирәктә шул барьерды үтә алмай азалайдар. Һәм күбеһенә бирелмәгән ул әйткәндәй. Шуга йонсуйдар да инде. Ул сәхнәгә мин сыгам, мин батша унда. Бәлки минең ҡулым булай, я танауым зурды, ҡолаҡтарым ҡарпыш. Минең өсөн ул комплекс түгел, аңлайһың? Сабда мындай нисек бармын шулай менән, шулай ярым да бар инде. Шул, әгәр дә һин иркенһең тотаһың икән үҙеңде, һинең импровизацияң да буласаҡ. Менә бит инде ТНТ каналында бар бит әле теге импровизаторҙар бөйөк. Әйтәйин, ҡайныһы инде менә әле шундай һүҙҙә йөрөй бит инде. Яңылышып та ҡуялар тигәндә инде. Ярай уларҙы кисерәйек. Үҙҙәре лә аңларҙар, ғәфү үтенерҙәр. Ә бына инде бөтәһе лә улай түгел бит, бөтәһе лә яҡшы яҡтарлар, яҡшыһы ла бар. Менә Петерсенды алып ҡарайыҡ әле. Петерсен, менә мин элек тә Петерсенға дөрөҫ әйткән, уның ижадына ғашиҡмын. Ул шул хәттем итеп менә унда шундай мимика, ул бер һүҙ әйтә, ул килеп бара ла килеп әйтә менә. Ҡыланышы ла тап килеп тора үҙенең әйткән һүҙҙәренә. Кенешкә әйтеп бара бит. Мәҫәлән, алаҡай. Шуға күрә үтешергә кәрәк, тик кенә ятып булмай инде. Менә ҡарар кәрәк, өйрәнер кәрәк, күрер кәрәк. Менә безнең Гөлнар Санна әйтә, мин уҡытыусым инде, остазым, шул актерскийҙа уҡыған ваҡыт әйтә торғайны, күҙәтер кәрәк дип, ягъни наблюдательность дип инде менә образдар тыуҙырғанда, мәсәлән, шул ул яҡтан менә театр миңә ныҡ ярҙам итә. Шуға мин театрға ныҡ рәхмәтлемен. Шундай осраҡта килеп тыуҙы 14-нче йыл мин театрҙан китергә тейешем, китмәҫкә тейешем, мин ҡалдым инде. Уның сәбәптәре төрлөсә инде, нитә башлаһаң кәрәкмәйҙер. Шуға күрә менә театр күп бирә, тәжрибә бирә менә шул төрлө яҡтан. Менә шул ҡайһы ваҡыт шул уҡ менә сәскәләр давай тигән йырҙар бит. Уйлап ҡараһаң, 45 йәшлек ир уҙаман йырлай торған йыр түгел бит. Мин шуны йырлайым бит инде. Йырлайым һәм шунан уны ҡыҙыҡ итеп күрәләр. Бигерәк тә 15-12 йәшлек баласыға тип әйтәйек инде. Шунан үтеп китеп барһаң, улар өсөн һин Бына мине дөрөҫ әйткәндә балалар яраталар. Белмәйем, ни өсөндөр инде. Әйтәләр инде асыҡ кешене балалар ярата. Улар бөтөн нәмә күренеп тора. Кеше уҫал икән, улар
ябылалар баллар. Әгәр һин асык ни булһаң, мәсәлән, бигрәктән баллар хикрә башлай, итә башлай, иркен тота башлай, әллә башлай, хикрә. Шуңа улар мине урамда күреп каллар да кайбагат элегрәк тәпә тип инде. Ә мин урамда бит инде уже атаймын мәсәлән. Шуңа ирмен бит инде. Теге үдеңдә төрле кая вакыт бит инде мәдәният министры етәкчесе булып китермен дип хисеtti биргән булам бит. Ну кая вакыт төрле уйдар була, политик булып китәһең бит инде тик уны моны карай торгас. Әйм үдең иҗатсың бит инде сәнгать ярсың дигән артистсың бит инде һин. Һәм артист булып туган, артист булып үләһең бит инде. Ну дөресен генә әйтәр, мин иманым Камил мугаим шулай булырга язын Алла олугайып кына. Уларның әйткәне ничектер теге әдрәк кайбага дигәнгә тиеп китәйин. Кыйын буланы түзәһең инде. Ну хәзер аңлайың теге бала инде ни өчен шулай булганын инде. Үдең сәхнәдә шулай булгас, улар һине шулай кабул итәләр. Шуңа күрә бу минең язмышым, бу минең тормышым, бу минең иҗатым, бу минең гомерем. Калай гына дип әйтсәң дә, буның менән мин тулыгынча ризамын, канәгатьмен, Аллага шөкер дип әйтәм. Һәм сәхнәдән аерга язмаһын. Аңлашылды. Монда безгә WhatsApp'та язып ебәрәләр. Сәгъдулла агай, һездә башкирский энерджайзер дип йөртәләр. Шуның менән килешәһегезме дигән. Мин энерджайзер бер соры Диана ишне язып берәң дә. Вот, соң бездә сакырдылар Туймазыга, Октябрьскийга булды микән? Октябрьскийга шикелле. Минең машинамда китеп утырабыз, эргәдә Диананың йырдарын ул килеп сыккан гына вакыт. Битем Диана, беләһеңме, һиңә тизер ала үзеңнең шәхсән касытыңды эшләргә кирәк дип. Белмәйм дип бит, ну, руслар җавап итә. Шуны мәйтәм карга, знаешь, мәйтәм, ну, шәтәм Дианага. Бул дөньяла мәйтәм башкорт эстрадында ике ней бар тием. Дәртле энерджайзер тием. Бере мин, икесе һин дип. Тегене дәтләндереп берсе. Теге кызып киттеләр, снап ташманың. Ога дәрәк ярдәм итте миндә, бик күп түгел, Диананың берсе касатын эшләрен уны исемгә хәтерләйм. Килсе дип аталайны әйткәндә, килсе. 2015 еллардамы? Юк, уның алдарак 2007 булды микән ул. Шулайрак моны. Шул тирә, Аңлашылды. Вот та шуңа күрә бөтенләй сәхнәгә сыккас Обына рәхәтләнеп, бу сыккас диме инде катып торгаш. Рәхәтләнеп, рәсәтләнеп, иреп китеп инде, көй, матур көй икән, рәхәтләнеп, тыпырдатып, бейеп буна. Мин бит кешенең күңелен күтәрергә сыккан. Шулай да инде, кешенең күңел ул ниндидер үзенә бер порция энергия алып кай, юнәлеп кай. Буна безнең Өссөгет дигән проект бар. Проект бу, Шул проектта бер күрәдәсе түгел, давалаучы апай уга килһәләр, бер көннән инде әйткән инде. Безнең проектка килеп караганда, әйдәгез, менә белгән ул вакытта 2006-7 еллары без Өссөгеттә айына 2-3 тапкыр уйнатып кайдык. Шуннан ул әйтә икән, менә шуны көндә шул Өссөгет дигән проект бул. Менә юнәлегегез килһә, шул проектта барып карагыз. Шулай дип әйткәнме? Ул да проект бит, явай, тик ундан диде, хәтим күстә драмалар юк бит инде теге. Все гениально, все просто диләр менә бит инде. Шуңа сыгаң да моны, нисек барһың? Рәхәтләнеп, ләззәтләнеп. Ну, әлбәттә, уның теге, үзенең теге, нәй бар инде? Тейешлеһе бар. Уны артык нитегә ярамай теге. Ул куеп беренергә тейешәң. Ну, ягъни сәхнә үзе өйрәтә. Ялап кына тормыш ины тукмай, ниндидер бар рамкаларга куя. Монда безгә язгандар. Сәгъдуллага иң яраткан сәскәң нинди дип соргандар? Сәскә, дөрес сәскә турында карале уйлаганым да. Чөнки кешеләр менә хәзер ниндәй уйдарга мен килеп ултырам. Ниндәй йырдар бар? Кешеләр шул йырга йырсыны ялан сәскәләр дип уйлыйм. Чөнки ниндәй менә роза һәм дә башка улар бит ситтән килгән бит инде. Бездә үсмәй дә ул үсәләр микән? Әйтә алмыйм мин, беләмсә Голландияна килә шикелле самолеттар менә диләр менә. Бездә моны үзе бәләкәй сактан шул яландарда аунап, бесәнлектәрдә бит инде мәтрүшкә истәре һәм дә башка менә. Шу ялан сәскәләре күрәһең иң күңелемә ятканлар дип уйлыйм инде.
Монда безгә тагыла һорау килгән. Безгә һораулар килә. Хөрмәтле дуслар, әгәр дә без сезнең һорауларыгызны укып өлгермәйбез икән, гафу итегез, чөнки һораулар бик нык күп килә. Һезгә үзегезнең язган йырдарыгыз охшаймы, әллә композитордан алган йырдармы дип һорайлар. Бик шулай урынлы һорау өсткәндәй, минең үземнең язган йырдарым бик күп түгел, бармак маңына һанап китерлек. Тәпә, Шәүрә дигән йыр бар гомере, уе хыялымда. Күләгә? Күләгә ул ян сөрәтакмага. Hello кыздарды минеке дип йөрәләр бит. Hello, айдай, hello, көндәй hello. Заманда бик популяр булды минем. Бик популяр булды. Серен генә әйтеп киткем килә, бу 95нче ел безгә, клип вакыттагы клип дип атала инде ул. Барыбер да хәзергеләр мәсәгәстер булмай инде. Бер усуры ни өстендер һәр вакыт шуны сәлам тапшыруы, сәлам тапалды микән ителә башлана ишкиле. Яңлышмаһам инде, ителә микән, җигесятлы микән. Дим hala бер вакытта көн һайын куя торгайлар. Бер усуры. Әллә бер ел ябы дәвамында. Шул 96 ел булды шикелле. Егет 15 минуттанмы шул. Мин беләм, егет 15 минуттан хәзер бул йыр буласак. Көн һайын практика, көн ашап чыгып. Бак дигән белеп калдым. Муртаза Губайдулович. Заказовый сакыганда икән. Аңлашылды. Буга теге Хасандар ялкыткандыр инде. Юк, көндергән дигән инде. Юк, булды тойдым көндергән бер ел үткәс. Безнең мәгънәдә президентыбыз бит инде. Булды. Шуңа күрә валай исәнлек хавлык теләй. Буна жул хәшәнне мәкәй. Шулук Рәис агайның төләктең мәрхүмнең йырын әние Күзләре. Тагылан инде беренче мөхәббәт дигән йырым булды. Шуннан һуң дүртә булдымы? Шулы, менә яңрак быел табылдыңда дигән шулык хүзләргә, Рәис агайның шулык хүзләренә яңа йыр иҗат иттем инде, бер халык санрак дип әйтәйек микән, 5-6 йырым уза бара. Калганы әйтәм бәйм, Рөстәм Гизатуллин, Раил Мөтбаев, Рустам Нигъмәтов, Ришат агай Сагитов әйткәндәй, бер осоры йырлар язды. Менә ретро йырлар бит инде бер кайтмам, әсәй бер кайтмам. Уга тукталып киткәндә шулай. Ул йыр инде мине гоммән теге үзең әйтмешләй бәягә 7 карашты узды. Тегене бераз бәрәкә, көлкеле, теге күңелсән Сәгыйдулланы кешегә билдәле итә инде. Бuna бул бер кайтма мәсәй бер катер мире бул 2000 елда Рияз Исхаков һәм Зөлфия Кулдавлетова клип төшерделәр. Рәшит агай Сагитов эшләнә аранжировка, Аят Мусин тәкъдим итте бу yerдә әйткәндәй. Тәкъдим итеп шуннан инде тәпәне ремикс яһаны ул. Улың тәкъдиме буенча инде. Менә шул бер кайтма әсәй бер кайтырмын йыры, буна ошо өлкән буынга дип әйтәйек инде минең исемде билдәле итте. 2000 елдар түгел үзем. Башында Башы була инде. Башында Март, апрель тирә булгандыр. Телевидение һәм радиола был йыр бик еш яңгырай торган. Бер 10 ел тирә генә телевидение төшмәнендер. Әле актуаль. Мин һанай менә әсәйдәр темаһына, әсәй темаһына йырдар күп иҗат ителгән. Менә бернисәүһе уларның бүген көндә әле һаманда яратып башкарыла. Шулык бер кайтма мәсәй, без балаһы инек мәсәлән. Шулай. 2000 елдар башында мин Сибайда лицей интернатта укып йөргәндә бездә концерт булган. Гел бездә йырлата торганнар күперәсте күләгә. Бер мәлдә нык какшатып китте инде. Чөнки бериндәй мәҗлес күперәсте күләгә, бериндәй мәҗлес күперәсте күләгә. Ысын балаларга шул йырды йырлата торганнар. Бу мин елдар үткәс кенә әле бер үткәндер бер 5 ел үткәс микән. Мин әле бәләкәйнем, бер 7нче классларда, 6нчы сыйныфта микән, итмәйм. Буны һәр йырлаган мин белеп калдым. Беренче кассетаны мин күрдем инде 2000 елдар башында, 98 тирәһе түгел микән? Аудиокассета. 96 сыкты, 98 сыкты, 2000 сыкты. Кара төстә фонда бай егет дип торып астында язылган. Мин шунда беренче тапкыр һезнең
ижадыгыз менен таныштым. Күк Әйе. һәм уның иң мөһиме нимә кызык, кем уйлаган, күрмәгән, бер төймә төшкән булган. Шул килеш фотога китте ул шайтан тарамын. Бер ягы эленгән, икенче ягы эленмәгән. Әле эленмәгән ниме икән, шуны баһала юк. Шуның монда кемдер шулай ул инде театрган, бәрәкәле торганнар, бер төймә юк бит. Әйе. Монда безгә контактала килгән һораулар. Һез саф башкорт буларак Руслан Белый дигән комик турында нимә әйтернегез? Безнең тел исеректәр телеме, башкорт теле һезнеңсә нисек һәм һез күбрәк башкортса һөйләшәгезме дип сораган бездә Неля Рафикова. Әлбиттә, мин әзрәк кенә әйтеп үтәем. Был күренешкә мин әлеге мәлдә был быга хүз таба алмай ултырам. Был күренешкә бик күпләре, Аллага шөкер, күз салды һәм дә инде башкорт халкы берләшеп күтәрелде дигәндәй дип әйтәм дөрес булыр. Һез шун нисек карайсыз был күренешкә? Кайберләр буны был бит просто юмор диләр. Юмордың бит ситтәре була. Менә яңгыра әйтеп үткәннегез. Төрле халыклар бар, шулай. Әйе. Менә без башкорттар. Шул татарлар бар. Әйе. Улар безнең якын тугандар бит, инде уйлап караган. Ну, безнең хәтта менә татар менән башкорт арасында юмор аерыла. Күпкә. Безнең башкорттар, мин әйтмәйм теге яхшырак, киресенчә яманрак дип. Башкорттарның мәрәкәһе безнең Урал батыр эпосы бар бит. Шуңа күрә менә халык йырдан алып карагыз әле. Шул эпостар, халык әйтемнәре, йырлары безнең мәрәкәне кендектән астка төшергә рөхсәт итмәй. Әйе. Бернисектә. Чөнки безнең аңга һәне ултырган ул. Безнең мәрәкәләр менә икесе төрле. Әлбиттә, филармонияларда бер усыр бәлки булып алгандыр, но ул агайдарда барыбер үзләренең үзләре өстендә эшләйләр, тәрбияләйләр дип әйттем. Менә мин инде Казандарды насарлыгым килмәй. Но уларның менталитеты шулай. Улар барыбер да нисектер Казан Мәскәүгә якынрак бит. Ә Мәскәүдә кемдер һуң? Бигрәк тә бүгенге көндә уларның менталитеты гомумән икесе. Мәскәүдә укыганда хәтерләйм. Бер яктан карап торһаң, нисектер улар менә бошынып бармый. Безнең бит нисектер моңая башлайбыз, нисектер бер төрле һүз әйтәләр, нисектер кабул итәләр шул хәтта бит инде теге һаулы хурашмаһаң, һинең менән теге һиңа насарлык теләп бергән һәмагырак итеп карай башлайбыз. Шунда без бик баллар кебек безнең халык ул карт халык милләт. Шул вакытта уның күңеле шул хәтта нескә башкорт халкы. Шуңа ул нык рәйнеп бара дип әйткән килә инде. Ә менә урыс халкын алып караһаң, ул нисектер нисек ябай караймы тормышка. Шуңа уларның мәрәкәләре менә шулайрак. Һәм бул тыйынты егетләренә килгәндә, мен әйтмәйм инде улар бөтәһеләр теге Бөтәһеләр шундай дип. Өлкәләр шундай. Менә бар, шул ук кем бар бит инде, кем әле Варламов, Махарлов, Павел Воля бар бит инде, Кияв шулай бит инде. Шулай Кияв. Улар бит улар дөреслеккә мисхал итмәйләр бит. Шулай. Бу һәр кемдең үзенең һәр артистның мәдәнияте булырга, культураһы булырга тиеш. Сәхнәлә бердән ул тутыш бар, киенү бар. Һинән ул да фуйты ессәгә мисакмай естественно. Сәхнәләргә тутыш, ягъни уның последствиялары бар, адактан була торган, ептән ысқынып кеткән кайбер артистлар була. Уларга теге баштарына эсе тия ягъни. Һәм менә ошулай эсе тию аркаһында улар үзләренә аяк салалар, тукмалалар һәм күптәре кире матур юлга, аңгай юлга басалар. Хәтта үземдән алып әйтәм. Вакыты була торган иде, бигрәк тә яшь вакытта инде кайһы бер теге мәгънәһез һүзләрне сәхнәдән аша әйтеп ташлай һәм шуннан һуң килеп кенә иптәп пиңә кустым, менә шулай ярамай. Башта әдрәк каршылашып, хәтта маташаһың әле, менә Руслан да касып йөри бит, кайдар безнең егетләр. Безнең егетләрдән, Тархан егетләреннән. Шуннан шуга бәлки, миңа калһа кеше бит урында тормай, ул яйлап кына улугая, уга зирәклек өстәлә бара. Һәм ул барыбер бер вакыт аңлай, һәм бүген булмаһа ла
ул гафу үтнәсәк һәр хәлдә но ул егеттең кылыгы да кемдер индир әйтәйин шикелле кисә быйыстыга караганда улар монтаж яһаган шундай оста итеп көлкене куйгандар но телдән көлгән вакытта мия кала белмәй ул монтаж булды микән кешенең елмайганын монтаж эшләп була бит инде дөрес но егеттер әлбәттә гаепләйләр инде тегене ну мин дә теге шунда утырһам күрәм түзмәс идем һамагарак төсле тойланы сынап та бу монтажда шулай күрәтелә ул көнгә нисек булгандыр уны мин унда булмаган әйтә алмайм но менә ошлай килеп битте бу ошлай монтаж яһаудары ул сынап та безнең халыкка менә без шуны шулай итеп кабул иттек без башкаса төрле кабул итә алмыйбыз безнең ул маскыл булды безнең салаватыбыздан көлү булды без унда ул батыр хәленә килһә каршысы кем Владимир Владимирович Путинга сатхам Руслан береме әйтеп сатхам шулай да инде аны хәленнән килмәй Салават Юлаев мин әйтмәйм инде каршы сыккан дип ул бит үзенең мәнфәгатен яклау халыктың мәнфәгатен яклап сыккан бит ул биләстә нимәләр кешенән көлеп йөрмәгән ул заманда шуңа күрә менә мин безнең мен калһа безнең халкыбызның 99% бәлки 1 генә проценты быны килеш итмәйдер но күпселеге бул инцидент дип әйтер идем инцидентка караны бул кылыкка каршы һәм уна әйтәләр кисә шухайтым кеше күп килә кул куярга дип мин үземдән инстаграмга бер фикеремне яздым да шуннан ул бик күп кенә просмотрлар булган инде шуны юып ташладым чөнки мин унда дирәк кенә кызгандым кызын карап ташландым унда дирәк Екатеринаның ягына бәйләнгән инде чөнки Салаватка бәйләнгәстәр инде нисектер менә һәр шәхестең дә үзенең әлбәттә кире яктары була инде но митем яра гайбәт ул яхшы әйбер түгел ул гафу итү иң курккан әйбер бу гайбәт шуңа күрә ябыргыттым булмаһын диләм асын күңелдән бул Руслан Белый тибертеләрнең Жабраилов ниндидер фамилия нинди милләт икәнен белмәйм инде но бар бит ул ди Алла Тәгалә ул барыбер ул быстр своих расчетах диде үзенең тиз һынауларында һәм язаларында ул бик тиз шуңа күрә ул шуны әйткән көндә үк белмәм касан әйткәндер ул шунда үзенә язаһын ала кеше гоммәт шулай шуңа күрә буның әле буның менән битмәсәк бит инде ул уны судка бирәләр ул сынапта уйлап кара сынапта менә условный алали срок условный Алла маклаһын шулай да инде ул шулай приятно шулай бит инде бәлки тырышырдар тегендәге Мәскәүдәге кешеләр теге акса бирә уны буны төрле хәзерге заманда не бит инде шулай да бул бик зур резонанс тудырды мин шунда язган инде Казандарга хак булган мондай кешеләрне кылыгыз дип менә бездә хәзер инде Башкортстанда филармониясендә мәдәният министрлыгы белән оештырылды шундай бүлек теге фильтрда тотасакта менә хәзер уларны исәпкә мөгаен алгандардыр дип уйлыйм безнең мәдәният министрлыгы киләсәктә әгәр дә гомумән менә үситеп түгел инде менә мәктәп булһын фәһим булһын дип гомумән уларга тыйырга кирәк дип уйлыйм ул да барыбер 5 елга уларга гомумән индермәскә кирәк безнең республика булды безнең республика калгандар үзләре карай инде чөнки бит инцидент булды Казаннан театрына бер элегрәк улар да бит 3 елга индермәделәр бит инде булды шуны күк менә чөнки бысраклык тулы шуга үзегезгә хак булырга кирәк сынапта әгәр дә һин артист икән һинең кимәлең мәдәниятең югарылырга тиеш аңлашылды безгә тагыла һораулар килгәндән килә хөрмәтле дуслар гафу итегез без бөтә һорауларга күз алып өлгерә алмаспыз Сәгыйдулла агай Тимер атыгыз турында һөйләп китегез әле беренче Тимер атыгыз ниндәй булды дип һорайлар минең Тимер атым башта юк ине Мына уйлап кара 95 ел сәхнәгә 94 чыктым 95 нидер популярлык килде бит инде 2002 ел гына Тимер атка утырдым уйлап кара 2002 26 яшьтә сак уга хәтлем автобуста маршруткала йөри торгайным
Элек бұл Сәфәкте яшәгәндә, Сәфәк ятакханала инде, ятакхана булмай инде, ятак була, ятакханала яшәгәндә, онда нисектер Дүйім ятак. Дүйім ятакта. Онда кәрәкмәй бит автобус. Бөтен эргәләгән монда гына бит. Сөйләп барам, эшкә бараһың, телевидение монда килгәндә лә йөри туган. Көнен-төн йөри туган. Файдага булгандыр. Шуннан һуң кәлә шалгас, улыбыз тугас бер күстек, юк, кәлә улыбыз тумас бурын, күстек бөек элегрәк яшәгән сәнгать училищеһының ятагына инде. Унда күп бер артистлар да күрәһең, нәләр инде ул бик Дүйім ятакта. Менә шунда күстек инде. Һәм ундан йөрүгә туры килде автобус менән. Шуңа кешеләр таный бит инде карайҙар, нитәләр, нисектер миңа барыбер менә нисектер Кыйынрак булыр. Кыйынрак булыштан. Ул вакыттарда инде сит ил машиналары килә башланы. Безнең машиналар икенче нәтиҗәдә әле втор сырье диләр бит инде. Ягъни мөмкинлек була башланы. Һәм мин хәтта төштә күрә башладым бер вакыт рульдә йөргәнем. Үземнең правым да юк, беремем дә юк. Аның кызышып киттем дә, бер һәйбәт дусым бар инде, тегерән аксалып тордым да, рәсипкә генә инде 50 меңгә Ул вакытта 50 меңгә. Ул вакытта 2002 ел 90 елгы 9 модель алдым. Нинде төстә ине ул? Кызылмы? Юк, ак төстә ине. Молочный. Молочный, юк, ак ине шикелле молочный түгел. Шул 2002 ел алдым инде. Уны 1 ел йөрдем, назаланып, өйрәндем инде. Калындым алмаштырып, шуннан 2003 ел тагыла бер машина алдым. Уны 99 модель, 2003 ел ак төстә. Уны улым туды, да 25 машинаны алмаштырдым. Ул нулевой түгел инде, кулдан үсү йөрелгән. 26 июнь хәтеремдә хәтта улып тауга куан. Шуннан ул инде онан тыш Toyota алдым, ул бик ул Toyotаның инде тарихы бик яхшы булманы. Шуннан ул Toyotаны алмаштырдым Nissan Almera'га. Шул 3 машина алгандан соң иске машина мен уйлап да бетем кредит алырга, шул кредитты барыбер шул акса китә. Ясап та шулай булып сыкты. Nissan Almera бик һәйбәт машина булды. Классик ине ул 2006 елы корейский сборка диләр бит инде. Оны минең хуннан хатканда кулымнан тартып алдылар дигәндә булай. Чөнки Хаким Муртазинде күз алдына килде. Ул 150 килограмм булмагыла, 30 килограмм. Ул тырып йөртә шул машина. Бунда Данил булманы. 5-6 кеше ул тырып йөртә. 6 булмана 5 кеше бит инде, заровый. Шул машина бирешмәй торган, ул бит инде седан. Инде буда стойкаларында алмаштырманы, гомумән бер нәмәләйин шул майын алмаштырганда. Менә шундай машинаның да Tiguan булды. Күпите 3-4 Tiguan булды 5-нче. Tiguan немец машинаһы. Бер елы мотор йөрдем, 2 елда промеллар башланды. Хәзерге көндә Tiguan дип немец машина бик үк мактай алмайлар. Вот, шуннан соң инде менә 2014 ел, менә капыл гына теге санкциялар килеп сыкмас борын, ул истәрише төдендем әле мин, өй халдым, Аллага шөкер, 2010 ел hala башлап, шуга машиналарның ниндейдер инде улугына кызыкмадым, кызларга форсат булмады, кызыгырга. Менә шул өйдә төдеп биткәс, әдрәк кенә уже хәлигас, бул машинаны хатып, Land Cruiser дигән Prado 2014 ел, 2014 ел шул Pradoны менә Аллага шөкер, хәзер инде ничә ел килеп сыга, 4 ел китте инде. Хөрмәтле достар, әйтеп үткән килә, был Prado'ла мин үзем шәхсән йөреп караганым булды. Без гастроль булманы. Ниндәйдер бер мәҗлестә Сәгъдуллага арыган, Костомайда рульга утырып, без Красносол авылына барып кайтканнык, итләһеңдер. Шулай дип, хөрмәтле достар, без инде яйлап эфир бөтеп бара. Без 1 сәгать буе һөйләштек әлеге мәлдә. Тел һәйәк. Сәгъдуллага, беренчедән һезгә зур рәхмәт килгәнегез өчен, ысын күңелдән. Алла бирһә һезгә иҗади уңыштар, Алла бирһә һезнең концертларыгызга күп кешеләр йөрһен. Гелдә шундай яхшы фикер, яхшы гафу итегез, мине башкортлар отзыв калган дип әйтәм, дөресрәк булыр. Шул.
Үзегезгә рәхмәт сакырганыгыз, Фатих бик мына кабанып карайм һәр вакытта Илшатты яңарак карагайны инде бик мат. Бу кирәк, бу замана шуны талап итә. Хәзер инде реклама ягынан мына төрле шундай асылдар, мөмкинчелектер тууган хайын бер яктан оны яшьтәргә гомән бөтәбезгә лә инде еңеллек тудыра, икенче яктан конкуренцияны ла өстәп. Шуңа күрә мына шулай дип килү, һеҙҙең менән тагы ла бер кабаттан күрешү, мына һеҙ күрдегез бит инде, белдегез, әйтәйем инде, белдегез ниндәйҙер менән мәгълүматтар кемдер әйткәндә кисә генә безнең театрыбызда бүгін менә премьера. Кисә сдача дип үтәбез инде. Булды. Прометейда куйды, Мустафага бирде Прометейга инде Илсур Казакбаев куйды. Бик үзе хәкле итеп куйган, заманса теге безнең башкортларга хас булмаган, хатта белмәйм, Мәскәүдә мин ундайда күрмәнем караганым булды. Бу барып караган нык үдеселекле барында һөйләгем килмәй, уңайһыз булыр. Кайһы бер нидәрне әйтәм инде. Прометей кем пьесаһын белә, кем таныш түгел, бәлки пьесаһын укып шуан барырһығыз. Ул менә анда алалар бит инде. Ул заманса әйтеп куелган, әлеге алымдар алып музыкалар дип әйткән килә. Шунда бер кызыкай шуна сыктыла, һәммәгә сагыдылар. Һәдә мен селфи төшергә буламы дип әйткән. Әлбәттә була. Мин беләгез, бәлки сакта һеҙҙең концерттарығыҙ гайри тәгътим. Хәҙер йөрмәй. Ул хәҙер белән яшьтәргә йөрөдәм инде галай. Шулай дип тагы бер дә һеҙгә зур рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Беҙ инде хөрмәтле дуҫтар, Сәғәдулла агайҙың үс йырын тыңлап алабыҙ, ул да булһа агай тимәгеҙ ҡыҙҙар, мөхәббәт һуҡмаҡтары, беҙ икәү. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ, хөрмәтле дуҫтар. Йөрәгемде яндырып, һөйләп яшәгем килә, танһыгымды кандырып, яшьлек менән хушлашырга мин әле бабай түгел, тик кызлар янына гына ашкынып тора күңел. Йырлайбыз әле йырҙарҙы, яңғырап торһын ҡырҙар, шаяртып ҡыным булһа ла йырлайбыз әллә йырҙарҙы, яңғырап торһын ҡырҙар, шаяртып ҡыным булһа ла агай тимәгеҙ ҡыҙҙар. Агай тимәгеҙ ҡыҙҙар. Инде мин аңлайым агай тигәндәр хәле, агай тимәгез сәттәйеп, ялланып йөргән мәлем, типһәм тимерҙер сағым, тынғы белмәҫ кешемен, бай егет һәр саҡ егет, ул ҡартаймай бит исеме.